Коронавирустан авыручылар саны көннән-көн артып торуга карамастан, Казан урамнарында халык гадәттәге эш көнендәге кебек. Безнең төшерү төркеме бүген паркларның берсендә хәтта туй уздыручыларга да юлыкты. Ни өчен башкала халкы кертелгән таләпләргә ваемсыз карый? Сорауларны бүген Руслан Хыснетдинов үзләренә бирде. Ике шатнайлык Бауман урамы тынып торса, бүген халык күбрәк икәне сизелә. Эльвира Юсупова авыру апасын карый, шунда ашыгам ди. Мне приходится каждый раз вот так. Мин ерактан йөрим, шуңа килгән сайын эсэмэс рөхсәт алам. Бер вакыт мине туктатып тикшерделәр, шуңа хәзер рөхсәтнең вакыты чыккан дип борчылам. Татарстанда үз изоляция режимы 30 мартта кертелгән иде. Фатирлардан сәбәп булганда гына цифрлы рөхсәт алып чыгарга мөмкин. Дача, мы выехали в 7:30, вот сейчас домой едем. Башкалар көнүзен өйдә утыру сәламәтлеккә зыян китерә дип саный. Или жанда чыгара кирәк, воздух бәрбер кирәк, иммунитет совсем ослабнет. Чыгара кирәк. Бу Казанның нәкъ үзәге Татарстан урамы. Урамда әллә ни халык күп булмаса да, автомобильләр саны үзегез күргәнегезчә шактый күп һәм ике яктан да хәрәкәт көчле. Гадәттә автомобильләргә 2-3 кеше утырган. Вот видите, смотрите, показываю. На работу, да? Эшкә баручылар Игорь Голиков кебек кесәсендә белешмә кәгазе йөртергә тиеш. Калганнар нинди максат белән урамдасың? Үзләреннән сорыйбыз. Арададыр фаҗига бирүчеләр дә бар. Казан паркларының барысы да инде апрель башыннан ябык. Бүген без берничә паркны тикшереп карага булдык. Менә бу мисал өчен Урицкий паркы. Үзегез күргәнегезчә, биредә эшчеләр мәш килә, башка кеше юк дип уйласагыз, ялгышасыз. Менә үзегез күргәнегезчә, кияү белән кәләш туй уйный. Яшьләрне вируста куркытмаган ахры, тик нигәдер безне күргәч паркның икенче ягыннан чыгып китүне кулай күрделәр. Аның каравы йөгерүче спортчы кыз аралашучан булып чыкты. Да, получила, отправила смс-ку. Ләкин йөгерүчеләр өчен иртәнге 5-тән 8-гә кадәр вакыт билгеләнгән. Казанда үз изоляция режимы дәвам итсә дә, буш урамнар белән мактанып булмый әле. Республиканың башка зур шәһәрләрендә дә шундый ук хәл. Руслан Хыснетдинов, Вадим Илларионов.